Хәерле кич, НТР каналында яңалыклар тапшыруы, студияда Гүлия Нигъматуллина, бүгенге чыгарылышның төп темалары. Төнләдә эшлиләр. Түбән Камада магистраль юлларны җыештыруга 25 берәмлек техника чыккан. Белгечләр кисәтә, ныгып җитмәгән бозга кермәгез. Түбән Камада шитил машинасына ут капкан. Тикшерү бара. Дулкынландыргыч очрашу. Шәһәр музеенда хәрбиләрнең әниләре хатыннары белән очрашу узды. Операторын алыштыра. Пушкин картасын яңадан рәсмиләштерергә кирәк. Бүген төнлә Түбән Камада магистраль юлларны җыештыруга 25 берәмлек техника чыккан. Бу хакта шәһәрне комплекслы төзекләндерү оешмасы хәбәр итә. Моннан тыш җәяүлеләр сукмакларын һәм тротуарларны чистартуга 15 кечкенә трактор җәлеп ителгән. Ишек алларында исә идарәче компания җыештыручылары эшли. Беренче смена бүген эшкә иртәнге 3-тә чыган. Зур машиналар үзәк урамнарны җыештыралар. Шәһәрне комплекслы төзекләндерү предприятиесе хәбәр итүенчә, коммуналь техника кышкы чорга әзер. Берәүләр җыештыра, икенчеләре тоз, ком катнашмасы сибә. Булар бозлавыктан сакланучы расан. Мондый заманча техника булганда күпкә җиңелрәк ди эшчеләр. Комфорт. Все управляется с пульта управления. Вот пульт как раз. Также здесь вот имеется щетка. Вот она, щетка включилась. Тоже она все отжимается. Скажем, замечательная техника. Бүген төнлә Түбән Камада магистраль юлларны җыештыруга 25 берәмлек техника чыккан. Моннан тыш җәяүлеләр сукмакларын һәм тротуарларны чистартуга 15 кечкенә трактор җәлеп ителгән. Ишек аллары өчен идарәче компания хезмәткәрләре җаваплы. Башка еллар тәҗрибәсе буенча эш аз булмаячак. Иртәгә һәм шимбә көнне синоптиклар кар вәгъдә итә. Ныгып җитмәгән бозга кермәгез дип кисәтә кече суднолар буенча дәүләт инспекциясе хезмәткәрләре. Тотрыклы салкыннар башланганчы, моны кичектереп торырга кирәк. Тик куркынычсызлык кагыйдәләрен бозу очраклары балалар һәм балыкчылар арасында еш күренеш. Белгечләр фикеренчә, кеше авырлыгына чыдый торган боз катламы күлләрдә 7 сантиметрдан артыграк, елгаларда 12 сантиметрдан ким булмаска тиеш. Әгәр һава температурасы 3 көннән артык 0 градустан югарырак торса, бозның ныклыгы 25%-ка кими. Шынчылар проспектындагы 44-нче йорт ишек алдында шитил автомобиленә ут кабу очрагы теркәлгән. Коткаручылар урынга килгәндә транспорт чарасының алгы өлешен ялкын камап алган. Беренчел фаразлар буенча капот янып беткән, шулай ук алгы панель һәм утыргычлар өлешчә эрегән. Барлыгы 2 квадрат метр мәйдан зыян күргән. Гадәттән тыш хәлнең беренчел сәбәбе автомобиль төзексезлеге. Тикшерү бара. Сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз килегез. Безнең номер 8917 90 73 077. Каһарманнарның әниләре алдында баш иябез. Шәһәр музеенда бүген дулкынландыргыч очрашу үтте. Чараның мөхтәрәм кунаклары махсус операция барышында һәлак булган сугышчыларның әниләре, хатыннары, туганнары. Кичә барышында яңа китап та тәкъдим ителде. Ул фронтка язылган хатларга нигезләнгән. Кадетлар һәм яшь армиячеләр махсус хәрби операция барышында һәлак булган сугышчыларның портретларын тотып торалар. Һәр солдатның үз тарихы, гыйбрәтле дә, фаҗигале дә. Якыннары алар турында сәгатьләр буе сөйләргә әзер. Солдат умирает дважды. Первый раз на поле битвы, второй раз, когда его забывают. Поэтому мы обязаны нести память людям о своих героях. Антон Тедиков махсус операция башланып, ярты елдан соң һәлак булган. Очрашуга әнисе килгән. Мондый чаралар авыртуны кичерергә ярдәм итә Түбән Камала. Кунаклар арасында якын кешесенең үлеме турында фаҗигале хәбәрне күптән түлгенә алучылар да аз түгел. Диана Зубова ирен моннан 1 ай элек җирләгән. И пока жива и бьется сердце, буду помнить каждый миг. Верю, что на небе будем вместе, а за слезы, сын, прошу меня простить.
Әлеге юллар хоттан үзек. Аны Илнур Сибгатуллинның әнисе улына дип язган. Кичә барышында яңа китап та тәкъдим ителде. Ул фронтка язылган хатларга нигезләнгән. Җыентыкны музейга бүләк иттеләр. Очрашуга 60лап кеше чакырыла. Чараның мөхтәрәм кунаклары, махсус операция барышында һәлак булган сугышчыларның әниләре, хатыннары, туганнары. Пушкин картасы 2026 елда операторын алыштыра. Шуңа күрә аны яңадан рәсмиләштерергә кирәк. Моны агымдагы елның 28 декабрына кадәр дәүләт хезмәтләре мәдәният кушымтасында, яисә Почта банкы һәм ВТБ офисларында һәм кушымталарында эшләргә мөмкин дип искәртә Татарстан Республикасының Мәдәният министрлыгы матбугат хезмәте. Гаилә милли проектына кергән Пушкин картасы 14 яшьтән 22 яшькә кадәрге яшьләргә театрларга, музейларга, концертларга, күргәзмәләргә һәм кинога бушлай йөрергә мөмкинлек бирә. Ел сайын картага 5000 сум өстәлә. Алардан 31 декабрьгә кадәр файдаланырга кирәк, чөнки акча киләсе елга күчерелми. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кич 11дә һәм иртәнге сәгать 6да кабатлап күрсәтелә. Чыгарылышлар ВКонтакте челтәрендәге Татарлайф аккаунтында да урнаштырылып бара. Шулай ук Макс төркемендәге рәсми аккаунтыбызга рәхим итегез, безнең белән бергә булыгыз. Бүгенгә менә шулар. Хәерле кичләр сезгә.